Син агай нигә шуышасың? Илче рыцарь тамгасын югалткан. Шундый игътибарсыз булырга ярамый. Бүлмәгә кергәндә әйберләрең артыннан карарга кирәк. Нигә син, Федор, миңа карыйсың? Әллә син мин алдым дип уйлыйсыңмы? Син нәрсә? Алмадыңмы? Бәлки ул тәхет артына тәгәрәгәндер. Юк. Юк булгач юк инде. Менә бәхетсезлек. Минем тагын шикләрем барлыкка килде. Шпакта магнитофон, илчедә медальон. Син нәрсә әйтергә телисең? Синнән сорыйм, син патша чырае, ни әйтергә телисең? Татар мурзасы Идегәй. Патшага килгән. Юк. Җитте инде. Кабул итү бетте. Төшке аш. Патша авыз итәргә тели.